Bugün biz sizning bilen dersimizni başlayız. Qutlov bilen. Sizni bugün bayram bilen qutlayım. Din narodning yig'ilishini. Ham biz dersimizni başlayız. Şulaymi? Yozib qo'ying'iz 9-chi ders 4 noyabr sınıf ishi. Kelasi dersda biz sizning bilan sonni yozamiz. Bu dersda o'tgan sonni qavatlaymiz. 1dan 20ga qadar sonlarga o'rganamiz. Shulaymi? Kim menga toptaga chiqib yoza. 1dan 10ga qadar. Dürüst yitirib ayda. 1dan 10ga qadar. Ayda. 1 Kim bilmay yozib qo'yingiz. Bilgan kishi bo'lisha. 100 qabatlaymiz. 5 ayı 6 Emine dürüst yazdı mı Jide diyen? Yok. Jide. Hayır, kuyruğu bulur kalp J harfinde. 8 8 dürüst yazdı mı? Dürüst. Hayır. 9 Dürüst. Barınızda varmış o. Haydi. Ondan 20. Yok, ondan 15'e kadar yazırsın. 15'e? Çok zor rahmet, Özber молодец, bilesin iken. 15'e lегко. Evet, de üstten. Вот мен de senden sorarga dilegenim. Dürüst yazdı mı? 11 разделено. Dürüst yazdı mı Sayit? 11. Да. Раздельно. Правильно раздельно? Да, birge yazıla, 11 birge yazıla. Ege. İde 12. Aha, dürüst. Sayit. Обязательно как умный? Nişik ballar? Reşit'in soruyorsun mu? Aşık soru. Hayır. Ata yazgadı Davud. A Sayit da onda. Yarar yazsın. Onun için 14 birge yazıla. Sen yazıp koydun mu bizim defterine? Anısı var mı? İde kurset elimine. Var ya. Hem 11. 15 birge yazıla. Алтын көз жетті. Бұл көз жерлі, яңғырлы һәм салқын. Ағаш яфраклары түрлі төсләргә керделәр. Аннары алар кыйлалар. Бакчада уңыш өлгерде. Көз бик матур. Әлбәттә мин кышны күбрәк яратам. Ege, молодец. Kuşabığız ballar. Молодец. Neyse, neresi aldın sen? İcatın için bişli. Şulay mı? Eyde, matırım. Çıgasın mı? Size kursetesin mi? Күзен бик күп яфраклар кыйылып төшә. Миндә күзен туган көне. Күзен бик Мин бик яратам яфраклар җыярга. Ел фасылларыннан берсе көз дип атала. Мин ул фасылны бик яратам. Чөнки ул фасыл үземә бик матур күренә. Көз
Бутында яфраклар агачтан кыйылып düşә. Вот, молодец. Кылышабыз. Рәхмәт сиңа, бик зур рәхмәт. Бишле алдың, шулаймы? Әйе. Ошадымы? Бик ошадымы? Ярар, кем тагын чыгып сөйли безгә? Алина әйдә. Матур иттереп, кычкырып, барысы да ишетсеннәр, матур итеп, интонация белән. Ничек язырга кирәк икәнен әйдә укып күрсәт безгә. Кыз. Җиткеч тирә-якта барысы да үзгәрә. Төсләр үзгәрә. Агачлар үзләренең яшел күлмәкләрен сарыга һәм кызылга үзгәртә. Хайваннар кышка әзерләнә. Алар гөмбә, җиләк, яфраклар һәм ботаклар җыялар. Кошлар җылы якка күчеп китә. Алар күчеп киткәч, аларны арасына яңгыр килә. Һава торышы бозыла. Кайбер көннәрдә генә кояш болыт астыннан күренә. Шундый матур көннәрдә кешеләр паркларда йөриләр һәм яфраклардан букет җыялар. Безнең өчен иң матур һәм иң яраткан көн. Молодец, әйдә, улым, молодец. Бик яхшы, бик матур иттереп, ачык иттереп яздың. Яхшы, Камила килдекчә, больше берсе дә итмәс. И ишегезне ясадыгызмы? Или домашний задание? Ярар, бик яхшы. Язып куябыз. Бүген ничәнче дәрес? 9-нчы дәрес. Язып куегыз дәфтәрләрегезгә. 9-нчы дәрес. Кем миңа әйтә? Атнаның нинди көне? Якшәмбе көн, әйе. Якшәмбе көн. Һәм языгыз. 4-нче ноябрь. Һәм сыйныф эше. Сыйныф эше ничек тәрҗемә ителә? Әйе. Сыйныф эше дип языгыз. Якшәмбе көнне монда. Длинный, озынрак. Длинный, дөрес. Менә хәзер без сезнең белән бер теманы язабыз. Буларны барыгыз да яздыгыз в колонияда, да? Ярар, яхшы. Язып куегыз. Матур, матуррак. Тәмле ничек була? Да. Ә тәмлерәк? Үзе. Язып куегыз. Кемгә күренми әйтегез. Матур, матуррак, тәмле, тәмлерәк. Менә бу окончаниелар рак, рәк. Как усиливает, да? Усиливает прилагательное. Как усиление получается. То есть озон, длинный, озонрак, длиннее. Да? Матур, матуррак, тәмле, тәмлерәк, вкуснее. Ак ничек була ул? Белый. Аграк. Менә бу кагыйдәдә, карагыз әле балалар. Безнең бит салгырау һәм аңгырау бар, да? Звуки. Г, К, Б, П. Шулаймы? Менә бу сүзләр
Ак дигән сүздә К хәрефе Г хәрефенә әйләнә. Ак аграк. Ак аграк, күбрәк. Бу мин сезгә мәсәл үрнәк китердем. Yazıp koyuyoruz. Менә шуны өйрәнегез, белегез. Киләсе дәрестә мин сездән сорашам. Не обязательно эти слова спрошу. Могу спросить совсем совершенно другое. Авар. Тяжелый, сложный, правильно. А без менә бу окончаниене бергә ясасак ничек була авар? Авыррак, дөрес. Еще сложнее, правильно. Җиңел. Легкий, әйе. Менә шул окончание. Әйе, җиңелрәк. Җиңелрәк ничек була ул тәрҗемә? Легче, дөрес. Җиңелрәк. Пычрак. Әйе. Окончание белән? Әйе, пычраграк. Грязнее. Якын. Близко. Әйе, Рәшид. Әйе, якынрак. Әйе. Ерак дигән идекме? Ерак. Әйе. Ә менә шул ерак дигән сүзне әйдә кем яза? Әйдә, менә монда аста сез дә язып куегыз. Сейчас я вам объясню, почему именно вот это слово я вам даю. Ераграк. Ну, язып куй. Әйе, менә безгә язып куйдылар. Монда кая хата бар? Әйе, дөрес, Г хәрефен язабыз. Нигә? Әйдә, әйтәле Сәйд. Парный, әйе, дөрес. Менә монда сыман, без әйткәнегез, Г хәрефе булса, Г хәрефенә ул әйләнә, шулаймы? Ерак, ераграк. К хәрефе урынына Г хәрефен куябыз, шулаймы? Сез дә үзегезгә языгыз. Әйе, молодцы. Карале, менә рак дигән табышмакка ат. Әйе. Г һәм К хәрефләрен астына сызып куй. Подчеркни. Әйе. Белсеннәр. Все. Зур рәхмәт. Иске нәрсә ул? Тәрҗемә нинди? Старый. Әйе. Иске нәрсә булырга мөмкин? Мебель, әйе. Иске нәрсә? Иске әйбер булырга мөмкин, шулаймы? Искерәк. Әйе, дөрес. Искерәк. Әйе, подчеркни, возьми. Юк, анда аста кирәкми. Все, дөрес. Тагын кем сүз яза? Әйдә, чыга. Әйдә. Зәңгәр дигән сүзне язып куй әле. Зәңгәр. Әйе. Кырык. Зәңгәр. Ничек була инде? Зәңгәррәк. Ике хәрефе. Әйе. Рәк. Әйе. Рәк дигән мине? Возьми. Еще листики есть, пап? Яхшы, балалар, бик зур рәхмәт. Сезгә язып куегыз. Үзегезгә. Хәзер тәрҗемә итәбез. Мин синнән тизрәк йөгерәм. Я бегаю быстрее тебя. Әйе. Как переводится, Рәшид? Әйт әле миңа. Тәрҗемә, ничек тәрҗемә ителә? Перевод. Да. Перевод как? Как переводится? Я быстрее от салават тизрәк әйтте. Әйт әле. Я быстрее бегаю.
Я бегу быстрее тебя. Шулаймы? Мында нендей сөз біздің рәк білер жазылған? Тезірек, шулаймы? Тез, быстро, тезірек, быстрее. Шулаймы? Екінші жүмле. Сен менен ертерек уянасың. Әйда Саид. Сен менен ертерек уянасың. Ты встаешь раньше, чем я. Да, ты встаешь раньше, чем я. Мында нендей сөз? Раньше. Ну, раньше. Ертерек. Шулаймы? Неправильно. Зәңгәррәк мында ғына хәрәкәт. Шулаймы? Первый. Так. Йортыбыз мәйданнан ераграк. Наш дом дальше, чем когда. Да. Мында нендей сөз? Ераграк. Ераграк, дөрес, дальше. Бу үлән дарудан файдалырак. Әйдә. Исәнез, усыгыз. Это трава. Алмаздан тырышрак. Ничек тәрҗемә ителә? Можно я? Алсу, хәзер син әйттең уже. Алсу алмаздан тырышрак. Алсу старательнее алмаз. Да, дөрес. Алсу старательнее алмазы. Мында нинди сүз? Тырышрак, дөрес. Әйе, дөрес әйтәсез, молодцы. Так, хәзер инде без сезнең белән сейчас эту тему немножко переключимся на числа, сан. Кайберегез карадымы, анда дәфтәрдә язып куйгансыз. 44 татарча әйтегез миңа. 44 Ибрагим әйт әле. 44. Әйдә Салават. 44 әйе. Дөрес. 41. Сай. 41. 41. Әйдә Рәшит, әйт әле миңа 25. 25. 25. 16. 16. Әйе, молодцы. Вера, хәзер шуны язып куябыз. 8, 41, 35, 53. Кем менә шул числаларны миңа язып куя? Әйдә, беренчесен язып куй. Аннары Саид чыга. Хәзер. Әйдә, астан язып куй. 53. Ничек языла? Да. Илле эш бергә языламы, юкмы? 53. Yok. Почему? Потому что мешает. 20-гә хәтлек без бергә язабыз. Шуннан соң 20-дән алып, анда 100-гә кадәр мәсәлән, без сезнең белән уже пишмадины, әйе, бергә язылмый. 53, әйе, дөрес. 35-не кем яза иде Саид? 35. Әйе. Кем тагын чыга? Әйдә. 28-не син язасың, яме? Әйдә, бер яз. Салават. Бер әйе, все, дөрес. Дөрес яздымы? Әйдә, Камил. Анары Ибрагимга тоже берне дигән, яме? Әйдә, язып куй. Можно я выйду? Да, можно. Рәшитнең дәфтәрендә мин күрдем. Ул язган иде 60, 70, 80, 90, 100. 100-гә хәтлек. Без бу нәрсә яздык, шуны өйрәнәсез. Һәм
yazıp koyuyoruz hadi. Как маленький mini-diktant. Sorularınız var mı, yok mu? Mana şunlarda bizning darsimiz bitdi. İşin yazsanız, sorularınız bo'lsa telefon aşağı WhatsApp'ta menga yozasiz. Men sizga aytaman, javob beraman. Har bir sizning so'rovlaringizga. Ders uchun sizga bek rahmat. Kubbelek güllerge kungan gülde bulgaşıyası. Kubbelek güllerge kungan gülde bulgaşıyası. Minnem köngülüm siňa torta kubbelegim tügerek. Basıl kuşum sandıgaşım.